Өткән елда бик матур яшәдек, дуст яшәдек, залларыбыз тулы булды. Алкышларыгыз өчен олы рәхмәтемне белдерәм. Чәчәкләрегез өчен, күчтәнәчләрегез өчен олы рәхмәтләремне белдерәм. Олы актриса буларак, сез безне хөрмәт итеп, спектакльләребезгә ябырылып киләсез, матур итеп карыйсыз, аңлап карыйсыз, кирәкле җирдә кул чабасыз. Без аны бик тоябыз. Мин бик сокланам сезгә. Иншалла, безнең тамашачыбыз театрыбызда сәнгатьне аңлап, актерның хәлен аңлап, аннан тыш караган спектакльнең, драматургияның тулы мәгънәсен төшенеп, аңлап каравыгыз өчен мин үземне бәхетле итеп саныйм, горурланам. Менә шушы ел безнең һәммәбезгә дә исәнлек, саулык китерсен, илебезгә именлек китерсен, иң мөһиме, илебездә тынычлык булсын. Күрәсезме, тирә-юньдә ут чаткылары кабынып тора. Шуңа карамастан, шуның өчен дә дияргә тырышам. Без бердәм булыйк, сак булыйк, нык булыйк, тату булыйк. Чөнки шунда гына тормышның бөтен мәгънәсе, бөтен матурлыгы, бер-беребезне саклыйк, бер-беребезнең кәефләрен кырып, нервларын бетереп, йөрәкләрен үйкәмик. Яңа елда ничектер ягымлырак булыйк бер-беребезгә. Бит безне Ходай Тәгалә шуның өчен яраткан. Бер-беребезне хөрмәт итеп, кадерен белеп бу дөньяның һәр сәгатен, һәр минутын яшәүебезнең кадерен белеп яшәргә тырышыйк.